Кыйбатлы чит ил машиналары, затлы рестораннар, дәрәҗәле отельләр, тән сакчылары. Ленур Ихсановның клибы шулай башлана. Клип шактый пафослы күренсә дә, эчтәлеге бөтенләй үзгә. Криминаль тематикада юкка гына сайланмаган, ләкин сюжет ахырында шишелеш башкача. Әйдәгез барысын да тәртип буенча карыйк. Клип герое бизнес очрашулардан соң үзенең туганы, дусты янына юл тота. Максаты аны туган көне белән котлау. Бу тәбрикләүдә иң көтелмәгәне әзерләгән бүләк булачак. Төп рольдә Ленур Ихсанов һәм аның абыйсы. Клип махсус аңа багышланган. Җырның исеме дә брат туган көне белән дип атала. Егетләр дуслыгын Ленур үз тәҗрибәсендә, үз үрнәгендә күрсәтергә теләде. Бу клипта катнаша минем двоюродный братым. Ул аңа, бик кызан белән дуслар. Шуңа күрә мин аңа тоже багышладым бу җырны. Һәм аны чакырдым төшерергә минем белән. Ул ризалыгын бирде. Аллаһка шөкер, яхшы була дип уйлыйм. Тагын нинди планнарың бар? Матур сөйлисең, җай сөйләп җибәрәләр. Җыр багышланган минем дустыма, туганыма һәм анарысын ул бит җыр бөтен кешегә брат дип әйтәләр. Дустына бергә укыган брат, кайдыр укыган, кайдыр йөргән, күршесенә брат дип әйтергә может. Үзә бит таралган брат дип әйтергә. Мин уйлыйм, майлар, дуслар, алар бергә булырга тиешләр. Туганнар әлбәттә бергә булырга тиешләр. Ленур сәзәк бу якка барылда да атта. Авызыңа тыңлар. Йә, яшмәгез, бер-берегә. Әйдә хәзер кочаклашып. Йә, давай. Иҗат аша Ленур Ихсанов шактый катлаулы темаларны кузгата. Бер карашка җырда гади сүзләре, ләкин клип сюжеты эчтәлеге мәгънәсен ачып бирә. Ленур һәрбер композициясендә үзенә якын темаларны, проблемаларны ачарга тырыша. Рэп стилендә язылган бу җыр гадәти котлау җыры гына түгел, ә үзенә күрә берләштерү чарасы дип әйтергә тели Ленур. Ана карамы, нинди син, кая син эшлисең, кем белән син сөйләшәсең, кем синең янында йөри. Синең дуслар, алар дуслар булып калырга тиеш. Туганнар булып калырга тиеш. Минем бу клипта шулай дип мин куйдым, акцентымны. Ленурның бу инде икенче клибы. Хәтерләсәгез, беренчесе татар исем генә түгел җырына төшерелде. Әлеге клиплар белән халыкка җиткерергә теләгән сүзләрнең мәгънәсе охшаш, ләкин сюжетлары үзгә. Хәер, Ленур үзе бу турыда тулырак җиткерер. Беренче клипны әйтеп куям тоже. Мин булай милли җанлыда. Теге халык бергә булырга тиеш дип уйладым мин. Халык уянырга тиеш, үз телен маска тиеш дип әйттем. Ә икенче клибымда мин башка тематика кирип киттем. Әйтәм, уяныгыз, сезнең дусларыгыз бар. Әйегез бергә булыгыз, бергә вакытларны үткәрегез. Бездә бит ничек дөньяда ыгы-зыгы, кайдыр китәсең, акча куып, анда шәхси гомер эзләп, анарысын кайдыр теге уйнап көлеп, шулай гомер үтә дип. Чын барлыкта дуслар бит кирәк, дуслар да кирәк, туганнар да кирәк. Кыен вакытта кемгә барасың син? Сиңа бит акча булыша алмый, кеше дә булыша алмый, ә дуслар булышала. Дуслар булышала, туганнар булышала. Мен шуңа күрә мин монда бөтен акцентны шуны күрсәтергә теләдем. Мин бөтен тематикада инде, бу мин икенче җырым, икенче клип инде бу минем. Мин бөтен җырда акцент, нәрсә булса да кешеләргә тиеш дип мин күрсәтәм. Беренче мин татар исем генә түгел, син татар булуны онытма. Икенчесе бәхетле буласың килсә, нәрсә эшләргә кирәк бәхетле булыр өчен. Икенчесе менә брат туган көне белән инде. Монда брат мин сине котлыйм анда, шунда акцент инде. Берничә минутлык клипны төшерү кайвакыт көннәр буена сузылырга мөмкин. Бер күренешне берничә тапкыр кат-кат төшерергә туры килә. Ленурның клибында да яхшы кадр артыннан куып, иҗат төркеме күп тапкыр төзәтмәләр кертә, яңа дубльләр ясый. Катнашучыларга да актерлык осталыгына төшерү мәйданчыгында өйрәнергә туры килде. Эшләре Ленур хисабына булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен булыр диләр бит.
Hiç motor olmasa koymaz diye. Evet. Татарстанга не брал. Җитди стильдә башланган клип саллы гына шаяру белән тамамланды. Кисәктән генә бер төркем ОМОН егетләре тоткарлау ясаса, ни уйларга белми торуың ихтимал. Мондый сюрприз туган көнгә оригиналь гына түгел, мәңгегә истә калырлык бүләк тә булгандыр мөгаен. Ленур исә нәкъ шундый сул сайлап алырга курыкмаган. Дөрес, бу бары клипта гына. Шаккатыргыч туган көн бүләге Ленурдан менә шундый була. Аллар ничек мал. Переиграли. Нормально, Что, как бизнес? Нормально. Что, бабки капают? Бер төркем иҗат кешеләре җыелган җирдә күңелсез булуы мөмкин түгел. Кадр артында калучылар да елмаерга кушып кына торды. Так, улыбочку, сумканы алдык, улыбочку, вот. Ленур Ихсанов әлеге клипта яңа җитди образда ачылды. Бәлки алдагы эшләрендә тагын да яңа идеялар туар. Клип һәм җыр бүләк формасында тәкъдим ителә. Шуңа барысы да тамашачы хөкемендә.